Bir гаилә яңа йортка күченә. Хуҗабикә иртән уянгач тәрәзәдән карый һәм күрше хатынның кир элеп маташканын күрә. Каралы бер генә моның юган кирләре агармаган бит ди ул ирене. Ире үз ише белән мәшгуль, хатынның сүзләренә колак тәлми. Сабыны юк микән моның? Кире юа белми микән бу? Авау бигрәк шапшак нәрсә икән дип дәвам итә Хуҗабикә. Күршесе киреләргә чыккан сайын Хуҗабикәбез шулай гаҗәпләнә һәм көн сайын гел бер сүзне такмаклый. Якты иртәләрнең берсендә ул гадәттәгечә тәрәзәгә күз сала һәм дә кычкырып җибәрә. Бүген кирләре аппак ниһаять бу хатын кир юарга өйрәнгән. Хикмәт анда түгел дип бүлдерә аны ире. Бүген мин иртәрәк тордым да тәрәзәләребезне юып куйдым. Башка берәүнең кимчелеген күргәнче, үзеңнең камыйн булуыңа инан. Бер укучы 35 елдан соң укытучысын очрата. Сез мине хәтерлисездер? Әлбәттә, мин барлык укучыларымда хәтерлим. Димәк, минем начар гамәлемне беләсез. Миңа сезнең алда бик оят ди укучы. Укытучысы: "Юк, мин анысын хәтерләмим" ди. Хәтерегездә булса, мин бер сыйныфташын малайның сәгатен урлаган идем. Сез бүтән класска турып басырга һәм күзләребезне йомарга куштыгыз. Аннан соң кисәләребезне капшап чыктыгыз. Минем кисәдән теге сәгатьне алдыгыз. Ләкин мине сыйныф алдында карак дип фаш итмәдегез. Хурлыкка калдырмадыгыз. Шуның өчен сезгә зур рәхмәт. Шуннан соң мин бер кемнең әйберенә бармак эше белән дә урынганым юк. Әйе, мин ул вакыйганы хәтерлим. Әмма укучым күңелемне кырмасын, аңа мөнәсәбәтем үзгәрмәсен өчен мин дә сезнең кисәләрегезне йомык күз белән капшап чыктым. Ялгышмаганмын икән. Син сабагыңны аңлагансың. Афәрин укучым дип әйткән ди укытучы. Берничә үсмер егет остазлары белән көрәш сүзләрен өйрәнәләр. Шул чак үзенең тәрбиясезлек белән танылган берәр эшенә бәйләнүдән тапкан бер яшьтәшләре килә. Остаз янына килеп нидер әйтә дә, кызып үзенең хаклы икәнен раслый башлый. Кешенең күңелен рәнҗетерлек сүзләрен дә һич кызганмый. Берәрсе булса, күптән берне колак артына тондырган булыр иде инде. Әмма остаз дәшми. Бераз тыңлап тора да, берни булмагандай үз эшен дәвам итә. Әтеге үсмергә булар яныннан китүдән башка чара калмый. Мондый мөнәсәбәт калып торган егетләрнең берсе остазларыннан: "Сезнең аны үз урынына утыртырга бер хәрәкәтегез җитә иде бит" ди. "Ни өчен җавапсыз калдырдыгыз?" дип сорый. Остаз сорауга сорау белән җавап бирә. Әгәр сезгә берәү бүләк алып килсә, һәм сез аны алмасагыз, бүләк кемгә кала? Әлбәттә үзенә кала инде ди егетләр. Әлеге егет тә безгә бүләк алып килгән иде ди остаз. Әмма без алмагач, үзе белән алып китте.